Қайырлы күн. Біз Менем Татарстан деп аталған вики мәқалелер марафонының презентациясына жиылдық. Һәм бұл ярый салсағызда. Һәм бұл конкурс турында бізге сөйлеушек Фархат Фатхуллин. Сөз бізге Фархат. Исәміз қадірлі пресс вакиллері. Бисмиллахиррахманиррахим. Ең біріншіден келуіңіз үшін зор рахмет. Әзірлерге тырыштым. Бірінші тапқыр пресс-релиз яздым. Хаталарым болса ғафу етіңіз. Форматлау жағынан нәрсесі енді. 2 ел татар мәктебінде оқыған бала боларақ текстада хаталарны көрерсіз. Ғафу етіңіз. Плюс бұл мәселелер турында ғадетте инглишше халықара дәрежеде яки Россия халықлары белән бірге аралашабыз. Қой вақыт бәлки татар тіліндегі терминларны дұрыс сайлый алмамдыр. Оның ішінде. Экранда қолығызда пресс-релизларым, экранда слайдларым, астағы сылтама бойынша слайдлар керек болса, әрбіріңізге ерішерлік халде смартфондамы, башқаларға таратып бола. Менем Татарстан мәқалелер марафоны, ол менә яқын арада күтілген шара, дұрыстан әйткәндә 2 шара турында сөйлейбіз. Бірінші тапқыр уза, икенчесе инде Алла берсә өченче тапқыр узачак. Икесенә дә әзерләндек. Форматлар тематик яктан әзрәк кенә аерыла. Анда нәрсәсе беренче планга чыга. Ләкин төзелеше буенча икесе дә стандарт. Так, сорауларыгыз татарча булса татарча җавап бирәм, русча кем булса бирсә, булса шундыйлар русча җавап бирермен. Татар телле проект буларак инде әлбәттә татарча гына сөйлим. Соңрак кирәк булса рус телендә әйтик телевидение вәкилләренә яздыра алырмын. Вот даталарны күрәсез. Кем моны оештыра, ул инде бер яктан июль айындан бирелә менә бу комиссия агзасы буларак һәр атна әйтик төрле консультацияларга ирим мөмкинлекләрне аңлатам. Һәм дә инде безнең Россия күләм волонтерлар оешмасы исеменнән ясыйбыз. Һәм татар телле халыкара катнашучылар төркеме. Слайд теге адреслар буенча кем икәнне безне табып була. Кайда үткәрәбез аны икесендә татарча Википедияда адресы. Менә бүгенге көнгә баш битек без ничек күренә? Бүген 4 декабрь, төрле бәйрәмнәр. Бүген искә төшерсәм, так халыкара нинди халыкара көн икән бүген? 1-2 көн бар анда. Карармын соңрак. Катнашу өчен кайбер тәртипләр бар. Безнең анда нигезнәмә проектның менә бу бәйге проектның нигезнәмәсе бар. Иң беренче адым инде теркәлү кирәк, чөнки теркәлмәгән кешене кем кертте икәнен, кемгә әйтик призларны җибәрү кирәклеген таба алмыйбыз. Анда кулланучы теркәлә икән, үзенең контакт электрон почтасын калдыра икән, без онlara хәбәр җибәргәндә, шундый баллар җыйдыгыз, шундый приз өлешенә ия булдыгыз дип хәбәр итә алабыз. Призларны банк картасына күчерәбез. Onun için әлбәттә анда инде исем, фамилия һәм банк таләп иткән мәгълүматны җыю кирәк булачак. Onun için менә шундый теркәлү процессы бар. Төгәлрәк мәгълүматны әлбәттә тәкъдим итәбез. Татар телле Википедияда лендинг бите булачак. Һәр керүче игълан тактасында иң башта күрә, аннары сылтамага сылтап, ягъни Википедия аркылы да бу мәгълүматны таба ала.
Сезгә тәкъдим ителгән пресс-релизның электрон вариантына сылтама һәм дә инде нигезнәмәсе. Кем жюри, кем оештыручы. Менә шулай бетерәмдер инде, менә. Фәрхат, шулай да кыскарак итеп аңлатып биреп китсәң инде, менә нинди мәкаләләр кабул ителә бу "Минем Татарстаным" дигән конкурска? Кем катнаша ала? Приз фонды һәм ничек бәяләнәчәк? Кеше ничектер конкурста катнашам дип каядыр гариза бирергә тиешме? Әллә мәкалә язучы автомат рәвештә катнашамы? Менә шуны хакта ачыграк итеп мәгълүмат. Бар бу мәгълүмат безнең пресс-релизда һәм нигезнәмәсендә күрсәтелгән. Кешегә әлбәттә беренче адымны күрсәттем, кешенең менә теркәлгән хисап язмасы булырга тиеш. Кем исеменнән яза ул. Икенчесеннән бу мәкаләләрне бер минималь критерийлар буенча, ялгышмасам, менә пресс-релизда язылган иде. Татарча Википедияда әлегә тасвирланмаган темага яза. Ягъни Татарстан турында мәкалә инде бар. Әйтик, Татар-информ турында мәкалә инде бар. Татарстанның бөтен районнары турында бар. Күп язучылары турында бар. Ягъни беренчедән уникаль тема булырга тиеш. Әлегә тасвирланмаган. Икенчесеннән у квалификацион тәртип критерийларга туры килергә тиеш. Анда күләме бар. Күпме сүз, күпме байт. Аннары энциклопедик, шул белешмә энциклопедик стильдә булырга тиеш. Вот положениесын үзен әдәгез карап алыйк. Нигезнәмәсе. Ягъни, бу бар мәгълүматкә ирешә алабыз барыбыз да хәзер үк. Аннары анда 13 критерийдан торган жюри өчен җәдвал бар инде. Ничек бәялибез? Һәрбер критерий буенча 0-дан 2 баллга кадәр бирәбез. Күпме кеше баллар җыя, һәм әйтик, бөтен катнашучылар бергәләп күпме шул сыйфат балларын җыя, шул өлешеннән торгач бу приз күләме бүленә инде. Приз фондының күләме 200 000 сум. Ничә җиңүче булачак? Ничә җиңүче? Так, анысы да язылган. Менә 3нче параграфта 4 яки күбрәк квалификацион мәкаләне булдырган бар катнашучыларны бүләкләү каралган. Так. Жюри кем инде, Фәрхат? Так, жюри кем? Так, анысы безнең ялгышмасам хәзер табам. Ул безнең 3нче параграфта булырга тиеш иде. Так. Жюри ролен Татарстан, Россия һәм халыкара бүләкләр алулары белән танылган Татарча Википедияга өлеше өчен хөрмәт ителгән гамәли һәм элекке актив идарәчеләре һәм проектның гомуми идарә эшчәнлегендә катнашканнары башкара. Ягъни жюри исемлеге дә күрсәтелгән. Әйтик, конкурс битендә бүгенге көндә жюриның рәисе мин булам. Миннән тыш жюри агзалары Рашат Якупов катнаша. Безнең элекке администраторыбыз һәм бюрократыбыз. Бүгенге көндә ул күбрәк шул сәлам дәреслекләр авторы буларак билгеле. Татар теле укытучысы, яшь чакта шул мәктәп укучысы һәм студент буларак катнашкан иде, бик актив. Тагын бер таныш кешене беләсездер, Айдар Шайхин белән аралашабыз. Шул Поттер татар һәм Гыйлем татар лидеры. Тагын минем адашым Фәрхат Мәскәү егете, Казанда туган, хәзер Казанда һәм Мәскәүдә музыка ягыннан белем алып, Мәскәүдә яшәүче Википедияче. Һәм Казанда тагын
Абдулла әфәндебез Хамидуллин бер тапкыр инде монда килгәне бар иде. Берничә тапкыр төрле бәйгеләрдә, халыкара һәм Татарстан бәйгеләрендә лидер буларак җиңгән вәкилебез. Оештыру комитетында мин һәм Ростов егете Дмитрий Жуков. Чөнки менә бу охшаш бәйгеләр безнең һаман үтә. Татарстан өчен бу, әйтик, рәсми Татарстан өчен бу беренче тәҗрибә. Чөнки башка регионнар үзләре өчен оештыра, Россиядә дә, чит илдә дә шундый әйберләрне Россия дәрәҗәсендә кайбер проектлар бара. Беренче адам буларак без аны күбрәк татар телле итеп күрәбез, ләкин киләчәк ел Татарстан халыклары елы буларак игълан ителүгә, Алла бирса, ул ел сайын булачак дип уйлыйбыз бәйгеләр. Русча, удмуртча, марийча, башка телләрдә дә катнашучылар булыр дип өметләнәбез киләчәккә. Беренче адым татарча. Менә шулай. Бу минем Татарстан буенча әлбәттә татар 0 бар, аның даталары башка. Узганнары, анда җиңүчеләре дә күрсәтелгән. Кайдан чыкты бу? Яки менә шул татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе белән хезмәттәшлек турында мәгълүматлар бирелгән. Нигә Википедияга язарга чакырабыз? Менә әйтик, менә бу цитата, бу үзек иң әһәмиятледер. Математик-лингвистларның тикшеренүләре, монда дәүләт түгел, үзенең Википедиясы булмаган телен киләчәге юк дигән. Математик яктан юк дигән нәтиҗәләр ясауды халыкара дәрәҗәдә, ягъни 7000 артыктан тел бар безнең дөньяда бүген. Аларның күрәсез 5%-ны гына хәзер әзме күпме сакланылырга ихтималы бар, татар теле анарга керә, һәм дә әйтик, лидерлар беренче йөзлеккә керә. Белеме безне кулланмыйча, дөрес түгел, һәм эшлибез. Бу инде контактлар, пресс-релизларда да бу контактларым бар. Плюс-минус шулай. Ярый, сезгә барысы да аңлашылып биткәндер конкурс буенча сорауларыгыз булса. Әлбәттә, һәр вакыт истәмә мәгълүматны бирә алам, элемтәдә булырга әзермен. Плюс-минус шулай. Рәхмәт. Мин, конечно, бик аңлап бетермәдем, шуңа күрә шундый соравым бар, әйме. Менә бу минем уйлавымча бу бит инде күпмедер дәрәҗәдә фәннирәк язмалар. Монда бит инде бармак сурып язылган язмалар кабул ителми, әйме. Сез кемне җәлеп итәсез монда? Кемнәргә мөрәҗәгать итәсез бу ни белән? Проект белән. Аннары нишләп бу 200 мең сум гына? Бу бөтен бер кешегә ләгәме бу или бу мин аңлавымча бөтен кешегә шул бүле ни инде призовой фонд сезнең 200 генә бу әс түгелме? Так, кайсысыннан башлыйм икән? Хәзер кемгә мөрәҗәгать итәбез? Һәрбер татарга. Татарча яза торган, менә 10 колонкада язылган, һәрбер кешегә 0+. Дөнья дәрәҗәдә иң кызыклы әйтик тәҗрибә бездә кемдә Испания һәм Франциядә яшәгән баскларда, анда 6-7 яшьлекләрне өйрәтәләр инде. Һәм Грециядә анда 8-9 яшьтән балалар яза башлый. Әлбәттә, анда такым эше, укытучы ярдәмендә бергәләшеп бара торган эш. Гомумән, яктан карасак, гадәттә аны 5-6 сыйныфта укучылар дан китеп була, һәм дә әйтик, Францияларда, Швейцарияларда, Иракта, Африка илләрендә, Азия илләрендә шул 5-6 сыйныфтан керә ул Википедия белән эшләү.
һәм әйтик Франциянын укытучылары язганча Википедия белән эшләү, аны аңлау, мәгълүматны тикшерү һәм стандартлар буенча язу, ул хәтта менә бу программалау белеменнән, ягъни әзрәк кенә программалау, аның турында нәрсә икәнен аңлаудан әһәмиятлерәк 21 гасырда. Дискуссияга күчим әле. Менә сез әйттегез, чит илләрне һаман безгә китерәләр инде, мисал өчен, әйләнәләр дә китерәләр чит илдә шулай, чит илдә булый дип. Менә хәзер бәлки мин аңлап бетермим. Википедияны ачабыз име, анда мәгълүматлар бөтенләй дөрес булмый. Аны кулланып булмый. Мин шәхсән үзем менә тарихи кешеләр турында, язучылар турында эзләгәндәме, рассамнар турында эзләгәндәме, анда Википедияда шундый күп хаталар. Беренчедә. Хәзер сез 5нче классларга да яздырта башласагыз, ул нәрсә була сонында? Анында безнең татар инде ташка басылган дип дөрес дип кабул итә. Аның дөрестлеген кем тикшерәчәк? Менә ул 5нче класс укучысы теләсә нәрсә язырга мөмкин. Аның бит әле ан укытучысы да күп очракта белеп бетермәй. Юк, дөрес сорауларны бирәсез. Википедияның сыйфаты ул татар халкының татарча язган, то есть белгән, укыган халкының катнашуыннан тора. Катнашмый икән, ул шүплек. Русча Википедиясына карасак, күп еллар дәвамында ул кашан башланган иде, 2001 елның. Катнашу да кирәк, әлбәттә. Чөнки үрнәкне китерим, менә сезнең кебек. 2001 елдан белмим кайсы елга кадәр рус телле Википедияда Россия турында Родина слонов дип язылган иде. Һәм беркемгә анарга игътибар итмичә шулай яшәп биргән иде 5-6 ел дәрәҗәсендә. Һәм дә бүген дә менә бүген карасак күп Россия масса күләм мәгълүматында да, чит ил масса күләм мәгълүматында да яңалык буларак нәрсә чыга? Имеш шундый шәхес турында битендә аның турында нинди булса мәгълүмат чыкты икәнен яңалык буларак күрсәтәләр. То есть вандализм очракларны яңалык дип күрсәтәләр. Ләкин Википедия тәртипләре буенча шундый вандализм ул мөмкин, ләкин ул озак яши алмый. Әйтик, русча яки инглизчә Википедияда кайвакыт шул вандализм очрагы 1-2 минут кына яши ала, аннары аны робот ясалма интеллект кире кага, яки кеше кире кага. Монда инде татар телле Википедияда татар телле халык, балалар булсын, әбиләр булсын, безнең яшьтәгеләр булсын катнашмый икән, ул аның сыйфатыннан тора. Аның белән сыйфаты билгеләнә. Кем аны тикшерә? Менә бетене без бергәләп тикшерәбез. Халык блокчейны кебек. Роман Шәйхетдинов белән сөйләшкәндә ул моны бу фикерен бирде. Слушай, дигән, бу бит халык блокчейны икән ди. Төзәтмәләрегез булса, рәхим итегез диләр. Шунда төзәтмәләр кертәләрендә димәгеме? Так, Википедияны актарганда анда чыга хаталар тапсагыз, төзәтмәләр кертергә мөмкин дип. Димәк, шулай камилләшә баранды. Әйе. Ягъни ул система нипел буларак анда керә. Вандализм булса, ул бар версиясы саклана, әйтик, Татарстан турындамы, шул җитәкчеләребез турында да бер тапкыр сөйләгәндә әйткән идем. Рустам Миңнеханов турында Википедияда мәкаләне карасагыз, бүген ул бер хәлдә. Ләкин аның инде 2000-дән артык версиясы бар. Версиядан, то есть һәр кеше бертик буларак үстерә инде аны. Менә бу проектка килгәндә, минем Татарстан минималь критерийлары билгеләнгән. Ялгышмасам, анда 2500 байт микән, 2000 байт микән, плюс 100-150 сүз микән ул. Шу критерийны туры килә икән, ул татарча әдәби телендә һәм әйтик белешмә энциклопедик стилендә язылган икән, мәкалә димәк бәйгегә кабул ителә. Кеше шундыйларны 4-не язса, ул инде берәр приз өлешенә хокуклы дип билгеләнә. Шулай эшли. Ничек без аны күрәбез, кем кертте дип. Кеше теркәлгән икән, үзенең хисап язмасыннан яза икән, ВКонтакте, Фейсбуклардагы кебек үк.
ул инде әйтик яңа мәкаләләр исемлегендә автоматик күренә. Һәм менә без билгеләнгән жюри әгъзалары күрәбез, критерийларга туры килә. Коралга кертәбез аны, ул корал автоматик рәвештә аны билгели күләме буенча һәм вакыты буенча. Ягъни менә бу бәйге тышында иртәрәк яздым да хәзер кертим икән, гафу ит булмый. 15-се башлана, вот шул минуттан гына ул кабул ителә. Робот рөхсәт итми. Калганы теге 13 критерий, ул инде википедист шул җәдвәл буенча карый, күпме балл бирә. Вот шулай барабыз. Бу ялгышмасам беренче соравыгыз булды. Так, алайса Приз күләме Приз күләме 200 мең генә, әгәр дә монда катнашса 200 кеше, һәрберсенә берәр генә мең була. 1000 кеше катнашсын. 5000 катнашсын. Бөтен Татарстан катнашсын, бөтен татар дөньясы катнашсын. Беренче адым. Бөтенесенә бүләбез. Квалификация монда әйтик приз ул мотиватор гына. Мотиваторлар, катнашуның мотиваторлары күп һәм төрле. Иң беренчедән әлбәттә бөтен катнашкан квалификацион таләпләргә җавап биргән катнашучыларның хисап язмаларының исемнәрен җыябыз, бастырабыз. Ягъни бу кеше әйтик, менә Кремльдә төзелде безнең Кул Шариф мәчетебез. Андан бар иганәчесенең исеме кертелгән. Монда да мәңгелеккә керә ул. Шул Татар 4.0 белән ул шулай һәр 3нче ел булачак. Аннары бу бәйгене үткәрәбез дә аның турында яңалык язабыз. Аннары бу һәрбер мәкаләнең бәхәс бүлегендә кем ягыннан булдырылган икәнен күрсәтүче бер такта әләбез. Ягъни әйтик 200-300 мең елдан анарга кем булса керә икән, һәм дә карый кем аны булдырган, ул бер яктан тарихында күрә ала, икенче яктан бу тема турында әйтик бер ничә айдан соң кызу бәхәсләр туса, аның бәхәс битендә андан да күреп була. Плюс әлбәттә кеше тәҗрибә җыя икән, без аны башка проектларга чакырабыз. Үрнәк күрсәтим, бүгенге темага бер дә кагылышлы түгел. Ләкин менә бу безнең белешмәлек бүлегенең кайда икән ул? Артында соңгы битендә менә инде башкарылучы проектлар исемлегендә безнең инвестицион үсеш агентлыгы белән бара торган хезмәттәшлек. Анда критерийлар катгыйрак, тәҗрибәле кулланучы булу кирәк. Һәм дә ул проектта катнашучыны без түгел, менә бу дәүләт тендерын ыткан бер хәтерләйм Мәскәүме, Питерме кызына ул бара. Чөнки монда инде татар телле бүлегенә генә түгел, монда рус телле бүлегенә һәм инглиз телле бүлегенә ләгү кирәк. Анда критерийлар катгыйрак, күпкә катгыйрак. Шул проектларга тәҗрибәле катнашучыларны чакырабыз. Менә анда ялгышмасам бер мәкалә өчен бер 3000 тирәсе приз түгел инде ул акча була. Ул тәкъдим итә, катнашучылар күп, Татарстаннан да, Башкортстаннан да. Менә кемне катнаштырабыз турында үткән тапкырда монда әйткән идем, бүген дә әйтим. Башкортстандан башкорт викиабиләре актив катнаша, призлар ата, татар телендә мәкаләләр язып. Аларга изге рәхмәтлебез. Татар телле укытучылар, яки депутатлар, яки шагыйрь язучылар буларак булмаса әйтик, менә Бирҗән районыннан авылда яшәп эшләүче хатын-кызлар яза икән, аларның авыл вики клубы бар икән. Субханалла, Татарстанда да һәрбер татар авылында вики клуб булсын. Шул Әрмәнстанда таулы авылларда 2000 кеше яшәрлек авылларда балалар мәктәптән соң шул вики клубта калалар, төрле призлы бәйгеләрдә катнашалар. Бездә дә шундый булсын. Вот плюс-минус шулай. Һәм менә хаталар буенча бу конкурста эшләрнең хаталы булуы исәпкә алынамы, алынмыймы, әллә инде иң мөһиме мәкалә язу гынамы?
Хата bu орфографик хата турында сүз бармыйдыр. Чөнки әдәби телдә языла икән һәм дә нигез стиль тәртипләренә туры китерелә икән, ул кабул ителә. Аннар орфографик, стилистик теге хаталардан карап, без аларга төрле баллар бирәбез, 0, 1, 2. Ә менә хата, әйтик, ялгыш мәгълүмат ягыннан хата була микән. Монда махсус бу ягын без аны карамыйбыз. Ягъни аны билгеләмибез. Ләкин мондагы бу сорауга башкача җавап биреп була. Википедиянын менә бүгенге көндә соңгы ай дәвамында безнең күпме анда 79 актив редактор булды. Һәм исемлекне карасагыз, иң күп укылган мәкаләләр, то есть монда пресс-релизда бирелмәгән, менә башында бирелгән сылтама буенча керсәгез, һәм пресс-релизнан анда сылтама буенча карап була, хәтта исемлеккә кадәр. Соңгы ай дәвамында татарча Википедиядә кайсы мәкаләләр иң күп укыла икән. Ягъни ни кадәр кеше редактор күбрәк була, ни кадәр күбрәк күз була, шул кадәр тизрәк шул хатаны табабыз да төзәтәбез. Монда бу проектлар дәвамында жюри әгъзалары аны башкару ягын карый, балларны бирү ягын карый. Менә инде бар татар телле кешеләр телисез икән, менә фәләнов ялгыш язды, әйдә аны төзәтим. Менә Татар-информ дөрес хәбәр бирмәде. Әйдәгез әле Татар-информ сайтына. Кайдан әйтик? Африкадан кирип төзәтик әле Татар-информ сайтындагы ялгыш мәгълүматны. Менә мәсәлән, иң аз татар телле мәгълүматны иң аз укучылар арасында Пакистан, Иран, Гондурас, Марокко. Ноябрь айында алардан 1000 тирәсе бераз күбрәк кеше кергән иде татар телендә укыган. Менә шул илдән Татар-информ шул ил турында берәр нинди мәгълүматны яза ялгыша икән, алар үзләренең чыганакларга нигезләнеп, менә безнең архивларда, менә безнең мәгълүмат чараларында башкача дип, һәм безнең карашыбыз башка дип язырга теләсә, үзгәртә ала. Менә Википедиядә бу язган темалар турында үрнәкне бирим. Менә Акбарс банк каршысында. Акбарс банк турында язам икән, дөресне Википедияны ничек кабул итә? Акбарс банкның үзенең сайтында булган мәгълүмат ул дөрес булмаска да мөмкин. Ул нейтральлек мәсьәләсе, критерийларның берсе. Менә Акбарс банк турында язам икән, мин Россия Центр Үзәк банкының төрле категорияларга кирип язсам, яки Акбарс банк аудиторларга күрсәтеп төрле халыкара биржаларга чыгарган шул критерийлар буенча аларга нигезләнеп язам икән, ул инде бераз объективрак мәгълүмат. Һәм менә шулай итеп әкрен-әкрен тикшерелә. Ягъни менә белем нәрсә турында язылмаган икән. Бер үрнәкне китерик. Нинди булса, әйтик, Казанда нинди булса һәйкәл турында язылмаган. Яки берәр Татарстанның авылында бер музей турында язылмаган икән. Язам икән, музейның сайтындагы мәгълүматка нигезләнеп кенә язам икән, шул Гондураста яшәүче татар телле бала смартфонны ала да әйтә: "Слушай, чыганаклар кайда? Абруйлы чыганаклар юк ди. Музейның үзенең сайтына гына нигезләнеп яза бу." Сорау билгесе. Ышанырга манарга юкмы? Дип куя ала. Менә бу музей турында нинди булса, шул район газетасына нигезләнеп язабыз икән. Димәк, халык сөйли инде, музей бар. Шул, вот менә шулай эшли инде бу система үзе буларак. Так. Җитә албыйм. Мин бит бу мәгълүматларны бөтен бу әйтик нигезнәмәне дә үзем тәрҗемә итсәм дә аны хәтеремдән белмим, кай вакыт карарга туры килә. Чөнки монда
үзебез исеменнән түгел, халыкара дәрәҗәдә эшлибез. Бар бу проектлар да Википедиядә халыкара дәрәҗәдә бара. Дөньяның алдынгы 10-лыкка керә торган сайт. Татар интернетында 4-ме, 5-ме урынны биләсә дә, дөнья дәрәҗәсендә эшлибез. Аның өчен минем Россия коллегаларым Башкортстанда да, Якутияда да, Чечняда да, Питерда да минем алар исеменнән нәрсә эшләгәнемне белергә тиеш. Аның өстеннән инде халыкара дәрәҗәдә төрле эш төркемнәренең әгъзасы. Буларга да нәрсәндер күрсәтергә туры килә. Аның өчен бар менә бу телен саклау һәм үстерү комиссиясы белән әйберләрне аңлатып, күрсәтеп, бөтен яклар бер-берсен аңлыйбыз, халыкара платформаны кулланабыз, икәнен ничек эшлибез, икәнен дөрес аңларга тиеш. Аның өчен күп өлештә мин аны башта бар мәгълүматларны башта рус телендә тудырам. Аннары кайсысы ашыгычлырак, менә бу нигезнәмәләрдән, коммуникация ягыннан я башта татарча, я башта инглизчәгә тәрҗемә итәм. Әкрен-әкрен бара шулай бу. Ягъни бүгенге көндә менә бу лендинг, менә так. Вот, бүген лендингка кирсәгез, анда менә бу рәсемнәрне һәм кайбер мәгълүматларны керәсез, ләкин 15-се генә башлана ул безнең. Так, датлары кайда иле? Вот, 15-се генә башлана ул безнең. У көненә аның тышкы күренеше менә хәзер генә беткән Википедиядә Азия айының кебек һәм һәр яз көнне Вики яз проектының кебегрәк солидный булачак. Һәм дә бу бүгенге көндә пресс-релиз татарча һәм русча гына бар, аны әле инглиз теленә тәрҗемә итәсе, чөнки кич кенә битердем. Дөрес, бусы ай ярым гына бара. Бу менә шундый даталар. Бер яктан ул безнең озаграк булсын дип теләгебез бар. Икенче яктан кешеләрнең шул озак көтәсе килми һәм Россия һәм халыкара дәрәҗәдә узган марафоннар гадәттә бер ай, максимум 1 ярым, 2 ай уза. Иң озыны шул Вики яз. Ул безнең мартның азагында башлана. Ул апрель-май, ул 2 айда бер атна уза. Анда инде күп илләр бергәләп бер-берсе турында язалар. Ягъни Татарстан турында әйтик, чех теленә, словак теленә, эстон теленә, шул инде ул безнең Европа проекты. Без инде алар турында татар телендә язабыз. Монда шул 1 ярым, 2 ай максимум, ләкин коллегалар әйткәнчә, 1 айга кыскартсагыз, ул әйтик динамикалырак була. Аннары шул Татарстан партнерларыбыз, комиссия партнерлары ягыннан бу 2 проектны үткәрик тә, аннар дәвам итербез дип сүз бирделәр. Кайбер темалар бар, әйтик, менә кызыксындырган темалар җәй көнне узатырган төрки марафон, аннар Татарстанның төрле районнарда, төрле әйтик өлкәләрдәге шәхесләр турында язу да мөмкин. То есть темалар инде күтәрелде. Менә бу беренче адым буларак, менә бу икесе бу форматта үткәрәбез. Менә минем Татарстаны ул безнең өчен аеруча әһәмиятле. Так, менә хәзер ул менә монда күрсәтәбез. Бусы безнең шул бөтен дөнья татар яшьләре форумы белән волонтерлар дәрәҗәсендә хезмәттәшлектә барлыкка килгәне, ул татар дөньясы турында. Ягъни Татарстан ул территориаль мәсьәлә. Әйе, минем Татарстан ул территориаль мәсьәлә. Быел татарча гына аны үткәрәбез. Киләчәк елга
қабатлар біз деп ышанасыбыз келеді. Оны барбір қабатлыйбыз. Шу призлар фонды, әйтек қатнашу, үзенчәлекләре форматы яғынан қарарбыз. Алла берса, күбрәк телләрне, Татарстан халыкларын телләрен дә кертә башларбыз, айрым номинациялар буларак. Татар 4.0 ул әйтик татар мәдәниятенә багышланган. Әйтик этно-татар дип әйтик. Ул Татарстан белән шикләнми. Датларны күрәсез сайладык, ишеудан бирле. Шу туган тел көннә башлана, Габдулла Тукайның үлгән көнендә тамамлана. Һәм дә гадәттә без бу проектны минем Татарстанда безнең бүләкләнү, ягъни нәтиҗәләрен игълан итү февраль уртасына башында билгеләнгән. Монда гадәттә без аны шул 26-сы Габдулла Тукай туган көнендә билгеләйдек. Быел карарбыз, иртәрәк бәлки, иртәрәк булдыра алырбызмы, юкмы? Ул бит катнашучылар саныннан һәм жюри эшчәнлек ягыннан тора. Ләкин бу проект турында әле истәмә пресс-конференция була. Тигесен бетерәбез, Татарстанны бетерәбез, нәтиҗәләрен игълан итәбез. Һәм дә моңа керешкәндә аның әле лендингы да юк, бөтен яклар үткән елдан бирле инструкциялар бар, ничек үткәрәбез. Плюс шул Татарстанның кебек охшаш нигезләмәсе дә була. Пресс-релизы анда теге соннар гына үзгәреп торачак. Шул язылган мәкаләләр. Монда үткән елгыларына карасак, анда әйтик бөтен Россия тышындагы феноменнар турында язган идебез. Вот плюс-минус шулай. Рәхмәт. Менә бу минем Татарстан проекты белән шәхсән сез Марат Готужана үзегез кирдегезме, әллә алар үзләре сезгә тәкъдим иттеләрме шундый проект оештырыйк әле дип? Мин шәхсән тәрҗемәче буларак һәм дә әйтик базарда эшләүче кеше буларак мин гадәттә үзем тәкъдимнәр белән, рәсми тәкъдимләр белән чыгарга күнекмәгән кеше. Тема буенча минем белән сөйләшә башлыйлар икән клиент, анда ниндидер тәкъдимнәр тыңларга әзер икән, шул вакытта гына бирәм. Бусы ничек булды дип, президент шул комиссияга мине тәкъдим иткәч, халыкара дәрәҗәдә Россия һәм халыкара дәрәҗәдә коллегаларга хәбәр иттем. Менә Викимедиа хәрәкәте һәм дә Викимедиа.ру әгъзасы буларак тәкъдим ителдем. Менә шундый иҗтимагый эшчәнлек. Бу комиссияга ничек ярдәм итә алырбыз икән дип әйдәгез уйлап алыйм дип берничә тәкъдимне әзерләдем. Һәм комиссияның шул сәркәтип буларак билгеләнгән Чулпан ханымга электрон почтасына җибәрдем, шул беренче утырыш алдыннан. Аның тәкъдименнән юлланнар Айрат Иванович Зариповның стәленә эләкте, укып алды. Аның белән шул Марат Готович белән уртаклашты. Һәм аннар атна сайын очрашабыз, аңлатам, бу проектның барлыкка килүендә Марат Готовичның тәэсире әйтик хәлитерлек дип әйтермен. Айрат Ринатовичның аны бу Викимедиа ягыннан ничкәлекләрне аңлап, миңа кайбер вариантларны карап, безгә Татарстанга, татар халкына нәрсәсе кызык булыр дип, ничек беренче адымлар ясыйк дип, менә шулай туган проект. Менә сез бит инде президентның тәрҗемәчесе дә булган, әйме? Мин дөрес беләм. Ике президентның да тәрҗемәчесе булган. Менә шул президент белән дус булуыгыз сезнең хезмәтегездә ярдәм итәме? Дус булуы.
Белмим, атап була микән? Сезнең смартфоныгызның сезнең белән дус булуы смартфонга үз хезмәтендә ярдәм итә микән? Менә шулайрак карап алыйм. Тәрҗемәчелек хезмәте турында сөйлисезме сез инде? Бусы инде, то есть президент, ике президент бөтен дөнья банкы күп әйтик Россия дәрәҗәсендә федераль министрлары белән бүгенге хөкүмәттәгеме, элекке хөкүмәттәгеме эшләгәнем һәм дә бу соңгы 20 ел дәвамында менә үземне әйтик кеше буларак яхшы тотканым да әлбәттә ярдәм итә. Послужной список дип атала ул. Барбар клиентлар бөтенебез базарда һәр бер тәрҗемәче турында ниндидер мәгълүматны табалар. Әйтик, сарафанный радио дип атасак. Онсы бу яктан ярдәм итәдер әлбәттә. Һәм дә һәр бер эшендә аның үзенчәлеген белергә кирәк. Димәк, тәҗрибәсе бар дигән сүз. Менә шулай гына. Сораулар бар? Фархат, менә татар Википедиясын безнең күршеләребез белән чагыштырып китерсәң иде, теге басклар белән, анда әйтик, чехлар белән чагыштырганда билгеле без теге алар бездән ерак, менә чагыштырып китсәң иде, әйтик, безнең башкортлар белән, чуашлар белән бездә күпме актив кулланучы, мәкаләләр язучы бар. Ни дәрәҗәдә популяр ул менә башкалар белән чагыштырганда? Алайса пресс-релиздагы мәгълүматны бирсәм ярыймы? Агымдагы статистика ягыннан безнең әйтик Фархат, гафу, мәсәлән, мондагы мәкаләләр саны буенча монда ул саннарны без күрәбез, алар монда теге чагыштыруда бирелмәгәч, әйтү шактый кыен. Бу күпме, азмы, мәсәлән, тирәнлек ягыннан 2дә 4 ул азмы, күпме, мәсәлән, минем өчен тирәнлек ягыннан бусы әз. Инглизчә безнең әйтик ул төрлечә санала. Инглизчә Википедиясына карасак, аныкы 1000 тирәнлеге. Безнең шу мәкаләләр саны әзрәк булганда, аларның бер-берсе белән бәйләнеше шу шилтәр буларак гиперсылтамалар белән, күләме һәм башка критерийлар белән исәпләнә. Мәкаләләр саны әзрәк булганда, безнең тирәнлегебез 20 тирәсе булган иде. Так, азмы бу күпме? Мәкаләләр саны буенча 41-нче урында без. Бусы сон ягыннан. Шу ул кайда? Гомумән Википедия. баш төрле Википедиялар арасында. Бүгенге көндә 314 телдә Википедия бар. Тагын күбесе инкубаторда, ягъни әзерләнә чыгарга. Россия телләренә карасак, бер 33-ненме, 35-ненме үз Википедиясы бар, тагын 33-нен, тагын 45-се инкубаторда үсә. Менә бөтен әйтик инде 314 арасында без мәкаләләр саны буенча 41-нче урында. Менә әйтик андагы әйтик дөнья халкы, менә әйтик бала Аргентинада үсеп, татар телендә әйтик, татар телле гаиләдә Аргентинада үсә икән. Ул татар теле ярдәмендә аны тирәләгән, аны дөньяны аңларга тырыша икән. Анарга, димәк, бу дөньяда, һәм дә дөньяда гына түгел, галәмдә бар феноменнар турында мәгълүмат татар телендә булырга тиеш икән. Һәм әйтик, биохимия белән кызыксына икән, биохимия турында мәкаләләр булырга тиеш. Һәм башкалар темалар буенча. Һәм бу темалар, әйтик, нигез темалар буенча исемлекләр төзелгән бездә.
Анда нигез 1000 тема, нигез 10 тема, нигез 50 тема. Менә шулар буенча безнең бу темаларга мәкаләләрнең барлыгы, аларның күләме, сыйфаты һәм башкасы буенча без 85нче урында, башкортлар монда күпкә алдарак. Ялгышмасам, алар каядыр 40нчы урында. Яңадан аларның вики әбиләре бик актив эшләгәннәр. Чөнки пенсионер буларак башкорт телен яхшы белә. Укытучы яки язучы буларак мәгълүмат белән эшләргә ияләшкән, аларның актив группалары өйрәткән икән аларны, алар яза да яза. Шул ВКонтакте, Одноклассник башкалар белән вакыт әрәм иткән без икән дип әйтәләр алар безгә әбиләр. Хөрмәт итәбез, зур рәхмәт әйтәбез. Татар телле Википедияга катнашырга чакырабыз һәм дә менә кайчан ноябрь урталарында узган белем җәүһәрләрендә татар телле Википедияга эләккән 5 бүләктән 3се Башкортстанга китте. Башкортстанда яшәүче башкорт кешеләр. Икесе Уфа, берсе Бирҗән районыннан, иске Субханкулы авылыннан. Сорау мөмкинме? Татар форум. Менә безнең шулай Башкортстаннан арттарак калуыбыз нәрсә белән бәйле соң? Моңарчы пропаганда булмауына? Пропаганда булмау. Аннар бездә үзем яшьләр белән эшләргә башлаган идем 16нчы елда. Шул Сәләт Вики мәктәбен булдырдым. 1 ел үзем өйрәткән идем яшьләрне. Аннары яшьләргә клуб булсын дип телиләр икән, аларның кулларына тапшырдым. Алар хәзер үз клубларында кайный. Ягъни әзме-күпме яшьләргә ирешәбез без. Ләкин яшьләр алар гадәттә мәктәп эшләре белән һәм дә күңел ачу белән гадәттә шөгыльләнә. Без аларга призларны бирү кирәк. Ничектер кызыксындырырга. Менә Башкортстанда анда әйтик актив оларак булгач, алар инде әбиләрне дә, бабайларны да җәлеп итеп, булар шул телне яшәтәм дип, алар мотивациясе башкача, алар активрак яза. Менә аермасы гына нәрсәдә. Плюс әлбәттә сез бу дөньяда бераз яшәгәнсез икән, сез инде әйтик кайбер әйберләрне аңлыйсыз, ал энциклопедик менә шул 5нче сыйныф баласы түгел, сез әйтик инде әби кеше, ата кеше буларак, әни кеше буларак язасыз икән. Аларда магайын кызыксындыру чарасы 200 мең генә түгелдер. Аңламадым. Башкортларда кызыксындыру чарасы нинди? Бүгенге көндә Башкортстанда акча бүленмәгән иде. Әле Башкортстан ягыннан. Бөтен кызыксындыру чаралары, ягъни бу якта Татарстан алда бара. Бөтен Россия буенча алда бара дип әйтеп була. Республика буларак, төбәк буларак. Кызыксындыру чарасы күбрәк булганы, әйтик, акча күләмендә генә карасак, ул Ростов өлкәсендәдер. Анда бер банк хуҗасы, Россия Федерацияда иҗтимагый палата вәкиле, үзенең Ростов кеше туган ягын яратып, күп акчалар түгеп, менә шул Ростов өлкәсен төрле телләрдә тасвирлауга акча түгеп бара иде. Вот аныс ул күләм ягыннан. Ләкин ул шәхси, менә әйтик, шәхси банкның хуҗасы. Бездә булмаган иде, ләкин бездә менә Татарстанның ярдәме белән бөтен дөнья кызыксына, аның белән бөтен башка Россия, хәтта шул Ростов яктагыларда шаккаталар. Бездә дә шундый булсын иде. Менә 2 ел элек Минтимер Шарипович янына чакырылганда башкортлар әйткәннәр иде. Слушай, сездә Минтимерга чакырыш. Анарга әйтсәгез иде, бәлки ул аның абруе бар ич. Безнекеләргә әйтсен, безнекеләр дә башкорт теленә ярдәм күрсәтсен шулай. Менә сезнең кабул иң әзеннән кабул итеп, танып Минтимерга әйтте, шулай булмый ул ди. Үзең эшләргә тиешсең, егетләр. Аннары сез Татарстанда татар теле белән файда китерә аласыз икән, анда башкортлар да, чуашлар да, чеченнар да, башка якларда күреп үзләрендә яхшырак ясарга тырышырлар.
Onun için ne tırışabız? Çünkü var bu Россия halkları qori, tili, ümitlene. Şulay. Anlaşıldı. Barmı sorular tagın sizin? Татарстанга зур рәхмәтләр, комиссияга рәхмәтләр, Марат Готовичка рәхмәтләр. Шу бине комиссияга керткән, комиссияда эшләткән Марат Ринатовичка. Һәр атна сайын, әйтик, 1 сәгать тирәсе, 1,5 сәгать тирәсе сорый, тыңлый, ешен бирә, яза, шалтырата. Так, монда авыр язгансың ди, аңламыйм ди. Син үзегезчә, яшьләрчә, Википедиячә, без Татарстанда, безгә президент аппаратында әйткәннәр иделәр, сез безгә аңларлык һәм дә булдыра аларлык килеш күрсәтегез. Ясыйбыз ди. Бөтен Россиягә күрсәтербез. Башка телләргә дә файда китерербез. Үзебезгә генә түгел. Anlaşıldı. Башка шул сорауыгызга бу бит белешмә өлеше, бәйгегә турыдан карамаган. Пресс-релизда минем контактларым бар. Бөтен безнең шул татарча Википедияның контактлары бар. Үзегез шул бирелгән сылтама яки электрон пресс-релиз аркылы табырга соңгы мәгълүматны вакыт әрәм итәргә теләмисез икән, шалтыратыгыз, табам да яки WhatsApp-тан языгыз, Telegram-дан табам, җавап бирәм. Рәхмәт. Вот, сезгә зур рәхмәт. Рәхмәт. Әлбәттә, у Татарстанга ничек булса, бәйле булса икән,